niet direct татар фикерләү телем. Татар телендә уйлыйм, татар телендә сөйләшәм. Гомумән миңа татар телендә мәгълүматны үзләштерү уңайлырак. Рус телендә имтихан тапшырырга кирәк дип татар телендә укып булмас дигән фикер дөрес түгел миңа калса. Чөнки нинди генә телдә материалны үзләштерсәң дә, аның мөһиме аңлап барырга, мәгънәсенә, җиренә җиткереп, төшенергә, ике тел мөхиттә үсеп, аның татарчасы да, русчасы да, икесе дә аңлашлы иде инде. Аның тәрҗемәсен үзеңә дә уйлап бетергә була. Бу яктан ниндидер авырлыклар булды дип әйтмәсәгең.